26 январда район башлыгы Разиф Кәримов катнашында Чыбыклы авыл җирлегендә халык җыены узды. Разиф Кәримов чыгышында районның 2020 елда социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2020 елга бурычлар турында сөйләде. Катлаулы ситуация булуга карамастан бер генә программада үтәлмичә калмады. Район үзәк дәваханәсен реконструкцияләү дәвам итте. 2 ел эчендә шушы үзәк дәвахана территориясын полностью Айдар Мөхәммәд Нурович белән без исполком, башкарма комитет белән берлектә республика программалары бул, федераль программалар нигезендәме, булмаса инде район бюджет акчасынамы җайлап, рәтләп. Чыбыклы авыл җирлеге башлыгы Илфат Гадершин авыл җирлегенең 2020 елда башкарган эшләренә иманлык ясап, 2020 елга бурычлар билгеләде. 6 километр 37 метр вакташ белән җәелгән. Янгын гидрантлары урнаштырылган 12 янгын гидранты. Шулай ук җирлек халкына районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе эше, җирекләрдәге оператив, райондагы санитар-эпидемиологик хәл, йогышлы авыруларның профилактикалау чараларына кагылышлы мәгълүматлар җиткерелде. Республикада 2020 елда башкарылган икътисади күрсәткечләр, 2020 елга перспектив планнар турында Татарстан Республикасы хөкүмәтенең куратор Иван Гущин сөйләде. Халыкка хезмәтләр күрсәтү оешма җитәкчеләре халыкны борчыган сорауларга тулы җаваплар бирде. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.